Почтальоновые ишекләр. Шушы теге акча алганнан соң, беренче теге яңгайдан соң ишекләр куйдык. Балтачта яшәүче Рәис белән Гөлнур Галиевлар 5 бала тәрбияли. Иләренә әле күптән түгел ремонт ясаганнар. Акчаны дәүләттән социаль контракт аша алганнар. Ул безгә бик зур ярдәм булды. Социаль контракт төзегәннән соң Рәис Галиев үз мәшгуль булып теркәлгән. Хәзер кешеләргә ишекләр куеп акча эшли. Гөлнур әлегә декрет ялында. Балаларыбыз 4 мәктәптә укыйлар. Бу да бик зур ярдәм име. Аларга да бик күп кирәк. Социаль килешүләр Татарстанда күп балалы гаиләләр белән быелдан төзелә башлады. Алар гаиләләргә авыр тормыш хәленнән чыгарга мөмкинлек бирә. Хәзер Галиевлар ай саен 40 мең сум күләмендә пособие ала. Пособиенең күләме һәрбер гаиләнеке аерым, чөнки бит инде һәрбер гаиләнең күләме аерым. Галиевлар инде яңа планнар кура. Алар тирлек асрамакчы. Үстәге ниләрне, сарайларны искәйберләрне сүтеп, аннан шунда сарай саласым килә инде Алла бирсә. Мондый социаль килешүләрне 5 һәм аннан да күбрәк бала тәрбияләүче гаиләләр төзи ала. Аларның уртак кереме яшәү минимумыннан кимрәк булырга тиеш. 800 гаилә килешү төзегән инде. Ел азагына аларның саны 5000 булачак. Әлеге ярдәм демография ил күләм проектына кертелгән. Әлбәттә, акчаны берәүгә дә булай гына бирмиләр. Социаль килешү төзүчеләргә куела торган шартлар да бар. Конечно же, прежде всего, социаль килешү төзүче бер кайда да эшләмәсә, без аңа эшкә урнашырга тәкъдим итәбез, шулай ук белем алганда яки һөнәрне алыштырганда ярдәм итәбез. Социаль контрактлар күп балалы гаиләләр белән генә түгел, аерым гражданнар белән дә төзелә ала. Моның өчен социаль яклау бүлегенә килергә һәм соңгы 3 айдагы керемең турында белешмә тапшырырга кирәк. Балтач районыннан Илгиз Шакуров, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.